Тажи Ғиззат ол узган ғасырның ең зор драматургларының бірісі, біздің драматургияны әйдап барған. Һәм біз мына Ким Галимовичка мөрәҗәгать иттек. Фәнни конференцияда үткәрсәк әйбәт булыр иде дип. Ол хуплады. Моннан 10 ел элек, 20 ел элек мына институт, сезнең институт үткәргән булган аның 100 еллыгын бездә шундый программасы сакланган. Һәм анда дистәләп галим театр билгече чыгыш ясаган булган. Менә бүгенге программада, бүгенге конференциянең программасын ачып караганда шуннан ким түгел. Күренекле драматургның улы Казби әфәнде һәм аның гаиләсе Казандагы әгерҗи якташлар җәмгыяте ярдәмендә район башлыгының карары нигезендә 2006 елда районда Тажи Ғиззат исемендәге музей булдырылды. Музей хәзерге көндә бик уңышлы эшли. Аңа кунаклар бик еш киләләр. Драматургның иҗаты белән кызыксынучылар көннән-көн арта. Бу безнең зур сөенечебез. Төпле театр, төпле татар классик әсәрләре юк дигән дәрәҗәгә төшеп, күбрәк урта куллы, сай фикерле, көлкегә корылган пьесалар куеп, иң борчыганы, мине борчый торган әйбер, балаларның каникулларында яки яңа ел бәйрәмнәрендә менә шушы безнең периферий театрлары татар балаларына әкиятләрне урыс телендә уйныйлар. Siz anlaysanız Tatar balalarına Rusça spektakl oynayırlar. 20 yıldan soň o balalar üskəş, davulgaş Tatar teatrına girirler mi soň? Alar kilseler Tatar tilini anlarlar mı soň? Alar bu teatrlar Rus tilinde balalarga spektakllar oynap, finans planını tutturup biz Tatar sanatını götüreriz deyip yürüyorlar. Әдәмә қалсақ, Плажиовның әсәрләрін қадірләткені түпні шәшмі елына бірсіңіне қойып барсақ та, ләкин қойған сайын заман ысуларына таянып, яңа форма, яңа стилизация толып барса, әміне шул мотор спектакльні шит төбәккә, театр фестивальләрін алып барып, башқа шит төбәктәге халыкларга үзебезнең милли рухыбызны, милли йөзебезне күрсәтсә, biz Tatar sanatı, teatr sanatı tağın bir basqışqa көтәрдік деп ғұрырланып әйтә алыр иде. Тажи Ғиззат пьесаларында татар халкының 100 елга якын тарихын, ғөреф-гадәтләрен, яшәү рәвешен, фикерләү үзенчәлекләрен, милли характерларны чагылдырган зур драматург. Әйтик, Наемчикта вакыйгалар 1861 елга реформа алдыннан барса, соңгы пьесаларында аның үзе яшәгән 50-нче ел урталарында, ягъни монда тулы бер гасыр, 100 елга якын аралыкны эченә алган халкыбызның тарихы чагыла. Тажи Ғиззатның иҗаты, мин уйлыйм, Ходай Тәгалә кушса, татар халкы яшәр, татар халкы яшәсә, татар театры яшәр, татар театры яшәсә, Тажи Ғиззатның исеме дә, иҗаты да татар халкында яшәр дип өмет итәм. Бу Тажи агага иҗатына рухына дога булып